Сәлем дуслар! Сез TMTV каналында музыкаль коймак тапшыруын карыйсыз. Шушы вакытта, шушы урында без ни өчен җыелдык дисезме? Әлбәттә, вакытны шәп клиплар карап үткәрергә. Шулай ук хит-парадта бу атнага нәтиҗәләр ясарбыз. Кайсы җырчы ничәнче урынны яулаганны белербез. Кич буе сезнең белән мин, Лилия Хайруллина булырмын. Башлыйбыз. Җырлы гаилә Рамилә һәм Рамил Хайретдиновларда хит-парадка премьералары белән килеп керделәр. Хайретдиновларның уллары Салават уңышлы гына 1нче сыйныфта укый башлаган. Кызлары Әминә үрнәк укучы, үрнәк кыз. Чөнки ул укуда да алдынгы һәм энесенә дә укуда ярдәм итә икән. Иҗатларына килгәндә Рамилә белән Рамил күптән түгел генә яңа җыр һәм клип чыгарды. Сезгә дә тәкъдим итәбез. Игътибар экраннарга. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk. Bürülende, jullu yazlar jitkende. Olmaların özerişin gözüne girek tüterge. Tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk. Aşağılarla matürünler, üsse yemle şeylerine. Şevşekleri atsın için sular girek siberge. Tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk. Taşlar irten sayrı kunu dalga direkte. Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte. Tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye, dibe yürek. Yaşar şiirde, tiksin tiksin direk. Музыкаль коймак хит-парадын дәвам итәбез. Киләсе резидент Рифат Зарипов. Җырчы хәзерге вакытта гастрольләрдә. Күптән түгел ул TMTV Production командасы белән яңа җырына клип та төшергән. Озакламый аларның иҗат җимешләрен күрә аласыз. Әлегә Рифатның «Әнкәй» дип исемләнгән клибын карап үтәбез. Dünya bulgaç enikey barsı bular. Biraz gına şiddet tırabız. Sima kaytkaş kına irkelenir.
бишектәге сабый булабыз. Бүгендә бит әнекәй без йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Мәрҗәләрдән тагын төтен чыга, пиш эчендә тәмле бәлештер. Зур-зур итеп безгә кисеп бирдең, кечкенәсе синең әлештер. Бүгендә бит әнекәй biz йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Туган яктан җылы җилләр исә, әлләнкәй мунча якканымы. Көне-төне безне көтәсеңдер, йокламыйча ачып капканы. Бүгендә бит әнекәй biz йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Бүгендә бит әнекәй без йөрибез канат тасларына сыйынып. Шәйең генә бердә суынмасын, без кайтырбыз бергә җыелып. Без кайтырбыз бергә җыелып. Музыкаль коймакның киләсе баскычын Динара Сәйит Батталова яулады. Ул җәй айларында TMTV Production командасы белән клип төшергән. Берничә минуттан без аны бергәләп карарбыз. Динара хәзерге вакытта яңа җырлар әзерли. Тагын бер клип төшерергә исәпли. Җырчыга уңышлар теләп калабыз. Елама син балам, мин киткәчтен, сагышларга салма үзеңне. Язмыш шулай гомер язган икән, сабыр ит, сине бул түземле. Елама син балам, мин киткәчтен, язмышларны бер үк каргама. Мин күкләрдән сине күреп торам, ялгыз калдым диеп уйлама. Елама син балам, мин киткәчтен, язмышларны бер үк каргама. Мин күкләрдән сине күреп торам, ялгыз калдым диеп
кылма. Yılama sin balam, min kitkeştin, ağır bulur singa sığılma. Sin de min adıga okup dursan, minim halleri yokşu bulurla. İrdan irtuk terezene kilip, jiller bulup teres qoğırman. Balalarım sağ selametdir, mi canıma dava tabırman. Yılama sin balam, sabır bulsin, turmuşunu kora alga bar. Yana şende sinin tuğanların, sigen yarın bulur sin apar. Min küklerden sin abıqıt dile, düşlerine kilip kırırmen. Ağırlıklar sin atidirmişe, yana şende saklap yürürmen. Min küklerden sin abıqıt dile, düşlerine kilip kırırmen. Ağırlıklar sin atidirmişe, yana şende saklap yürürmen. Ağırlıklar sin atidirmişe, yana şende saklap Яш җырчы Илдар Насыров тормышта да лидерлар позициясендә һәм иҗатта да шул юнәлешкә таба бара. Күптән түгел коллегалары белән зур спартакиадада катнашып, беренче урынны яулаганнар. Ни өчен дисезме? Чөнки Илдар капитан булган. Иҗатында да үзгәрешләр көтелә. Яңа җырлар яздырган, клип тә төшерергә җыенып йөри икән. Бу атнада Илдар хит-парадта үз лаеклы урынын яулады. Сезнең игътибарга җырын куеп җибәрәбез.
Музыкаль коймак хит парадының келесі орынында Гүлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар. Яңа елны яңа фатирда каршы алырбыз Алла бuyurса дип шатлыклы яңалыклары белән бүлеште алар. Карлар яуганчы агачларда утыртып калырга исәпләре бар. Күптән түгел яңа җырлары да дөнья күрде. Ә алдагы минутларда Шәрифҗановларның "Яныңа барам" исемле җырлары яңгырар. Бергәләп карыйк. Минем жаным игеләктә шатылана, сине күрсәм, сине кышсам. Минем жаным ерак юлга да риза, синең көтәсеңне тойсам. Бар бер яныңа барам, Бара-бара бер яныңа барам. бар бер яныңа барам, бар бер яныңа барам. Яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Минем көнем кояшсыз нурсыз кала, килмәсә синең хәбәрең. Минем күңел тик бер сүзеңне көтә, кил яныма бердән берем. Бар бер яныңа барам, Бара-бара бер яныңа барам. бар бер яныңа барам, бар бер яныңа барам. Яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Яныңа барам. Яныңа барам, Яныңа барам. барам, яныңа барам үземә Аллам, күзләрең алдамый бер нигә карамый. Минем жаным Ә менә җырчы Алия Мөбәрәкованың сентябрь айы күз ачып йомганчы үтеп киткән. Чөнки балаларын түгәрәкләргә йөртә башлаган. Өстәвенә яраткан эше иҗатын да үсештә тота, яңа җыр яздырган, анысын да озакламый сезгә тәкъдим итәчәк. Бу атнада Алия берничә баскыч югары күтәрелде. Җыры да җисеменә туры килә кебек зур адымнар дип атала. Сүз нәрсә турында барганын җырны тыңлагач һәм клипны карагач аңларсыз. Сезне Алиягә тапшырабыз. Мин ясыймын адымнар, хыялларым шынга аша, канатланып мин ашкынам. Хыял юлынан мин барам, мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчемә мин ышанам. Меня судыр адымнар, алда көтә зур юллар. Меня судыр адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, әй мин бик бәхетле. Алда көтә уңышлар, уңышлар.
ышанам. Минесиңдер атыңар, алдакта зур юллар. Минесиңдер атыңар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, әй мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Минесиңдер атыңар, алдакта зур юллар. Минесиңдер атыңар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, әй мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Мин курыкмыйм ялгышлар ясарга. Үз көчүмә мин бүген ышанам. Күптән көткән зур хыялым чынга аша бүген. Юк. Берни әйтмәгез, берни дәшмәгез миңа. Мин бүген ясыйм зур адымнар. Мин бүген алга барам. Мин бүген бернидән дә курыкмыйм. Мин үз көчүмә бүген ышанам. Минесиңдер атыңар, алдакта зур юллар. Минесиңдер атыңар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, әй мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Дуслар, быел Татар җыры фестивале традиция буенча Мәскәүдә, Уфада узачак. Һәм 17 декабрьдә Казанда искиткеч гала концерт белән тәмамланачак. Сезне зур феерик шоу программа көтә. Фестивальнең алыштыргысыз алып баручылары Гөлназ Сафарова һәм Искәндәр Хайруллин булачак. Ә кунаклардан сез белгән Зөлфәт Хаким, Салават Фәтхетдинов һәм башкалар чыгыш ясаячак. Сезне дә әлеге зур чарада көтеп калабыз. Ә хәзер хит парадның киләсе баскычын яулаган җырчы Вадим Захаровны каршы алабыз. Balaşak mizgilleri üstenginde dip etinin sepit alıp birgeni yalıtır yılıtır kilip tıra maturidile bigirek kim buldu iken ülkünü minnen de bekhetlerek İhtağın bir paydır şınladım Üteririm şu sepitte Balaşağım bıyıladım Elif dağını bir paydım Kıngıravın şınladım Üteririm şu sepitte Balaşağım bıyıladım Ömür uzgan maşinam yürüp tıra Balaşağım sepite var bir sağındıra İstenelli o sepitim yürüp kilirge bula Lakin yollar yok şolinde balaşağım ağına Paytıp kıngıravın şımladım Üteririm şu sepitte Balaşağım bıyıladım
şul sepitte balaşağım bu yıladır. Balaşağım bu yıladır. Balaşağım bu yıladır. Музыкаль коймак хит парадының тағын бір басқышына үске көтерілдік. Бұл орынны Илдус Садыков яулады. Жыршының көзінің бірінші айы бик тиз һәм продуктив өтіп бара екен. Күптән түгел яңа жыры шықты, концертларда шығыш ясый һәм ұзақламый гастрольләргә дә шығып китәргә җыена икән. Дуслар, ә хәзер Илдусның авылны яратучыларга багышланган жырын тыңлап үтик. Орысың мына изігіз осылай екенміз. Кімсің ол? Ғафу еттіңіз. Сам здравствуйте. Ильдус Фаритович қай работаете мында? Здравствуйте, в 210. Атыңда. Сен оған қысыңадан қашан қайттың? Кеше. Беремін саған кеше орысың орайым. Сен оғы с***дан өтінде орысың орайым. Үйге тезірек қойтамыз тезгіне. Көрсетеміз саған оғы кеше. Ненде ішті? Не ішті? Беремін саған ішті орысың орайым. Үйге! Қоя кеттің бұяққа. Үйде орысың орайым. Отла! Көрсетілміз саған олға қойтмағаның орысың орайым. Oya ide avluğa koyacağız dizgine avutar. Barkına şu. Yürüler şunda. Yükseltir misin avluğa koyacağına? Sen olursun oraya. Şikten açtı, bar canımı yaktı, sağış bastı. Günlerimin yemi gitti, yıkılarımda kaçtı. Bar hislerim yaralarından taştı. Aydan indi, avluma. Aydan indi, aziz tugan yıkılarıma. Avlum dışına kerettinlerin sataştıra. Bulun şeşkesi deyma, dur kızları sağındıra. Kaytam indi. Kaytam indi. Kaytam indi. Kaytam indi. Yıllar ötem Bilem Avul kaytuğunu kütte Min şit bulmam bir kaşanıda Suvan tübegimde Suyu utu yaşı yüreğimde Kaytam indi Kaytam indi. Avuluma Kaytam indi Aziz tugan yakılarıma Avulun dışına kerettinlerin sataştıra Bulun şeşkesi deyma dur kızları sağındıra Kaytam indi Avuluma Kaytam indi Aziz tugan yakılarıma Avulun dışına kerettinlerin sataştıra Bulun şeşkesi deyma dur kızları sağındıra
Niye iyisenmi? Улым, исәнме? Ничек хәлләрең? Рәхмәт, әни, яхшы. Улым, авылга кайту турында уйламадың мәле? Анда сине авылдашлар, дуслар, туганнарың бөтенесе сагынып китәләр. Уйлым инде, әни. Мин дә сагындым. Мин дә. Айтам инде авылыма, айтам инде газиз туган якынларыма. Шунда эшләп шушы җирдә бәхетемне табармын. Авылымның тарихына яңа юллар язармын. Айтам инде. Җырчы Гүзәл Әхмәтова көз айларын бик күп эшләр белән башлап җибәргән. Бакчадагы бар әйберләрне дә алып та өлгергәннәр. Иҗатта җыр артыннан җыр чыгып тора. Алтын күзләр тагын да ныграк илһамландырып торсын дигән теләктә Гүзәл Әхмәтованы тыңлыйбыз. Беләм мин, син мине көтмисең кайтыр дип көтмисең, тагын бер очрашу булыр дип уйламыйсың, өмет итмисең. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер мин сиңа кайтырмын әйтелми, калган сүземне күзеңә бер карап әйтермен. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер мин сиңа кайтырмын әйтелми, калган сүземне күзеңә бер карап әйтермен. Бүген соң инде битебезгә ниндидер нәтиҗә ясарга, үткәнне калдырып үткәндә әйләндек бит хәзер ятларга. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер мин сиңа кайтырмын әйтелми, калган сүземне күзеңә бер карап әйтермен. Әйтелми калган шул бер сүзем, тыңгылык бирми һич күңелгә. Чыгамын юлга дип талпынамын мин бүген дә. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер мин сиңа кайтырмын әйтелми, калган сүземне күзеңә бер карап әйтермен. Ләкин мин тагын бер әйләнеп, тагын бер мин сиңа кайтырмын әйтелми, калган сүземне күзеңә
bir qarab әйтермен, әйтелми. Қалған сөзімні көзіңе, bir qarab әйтермен. Ең қызықлы язмалар, эксклюзив интервьюлар, яңа шыққан тапшырулар, конкурслар барысы да біздің социаль шелтерлерде. Язылып қойығыз, күзәтіп барығыз. Музыкаль қаймақ хит парадының жеңушісін иғлан еткенше, башта барлық қатнашушыларны тағын бір қат иске түшіріп шығайық. Seni balam men ketkeştim, yazmışlarına bir qorğanma. Men köklerden seni görüp duram, yalğız qaldım diye boylama. Меня sundur adına ayrıldıkça zor yollar. Меня sundur adına adımlar. Ben bugün bir bəxtli, eymin bir bəxtli. Olda güdə umuşlar. Dağın bir paytım, kıngıravın şınılatım. Öteririm şu sepitte, balaşağım bıyıladım. Aytamindi avılıma, aytamindi aziz tugan yakılarıma. Avılın düşüme kerip günlerin sataştıra, Bılın şeşkesi deyman dur kızları sığındıra. Kinemin dağını bir eylenip, dağını bir min singa qaytırmın eytilmi. Qalğan sözümni көзіңе, bir qarab eytirmen. Жыршы Ленара Батталова белән Марат Галимов барлык эшләрен бетереп, тизрәк ялга китергә җыена. Күзне бик яратам, эш күп ди Марат. Ә Ленара киресенчә көзгә артык игътибар бирми икән. Яңгырлы көннәр башланса, гомумән кәефе төшә. Шулай да җылыяк җилләре аның кәефен күтәрә ала. Җырлы гаиләгә тагын бер шәп яңалык бар. Алар бу атнада абсолют җиңүчеләр. Котлыйбыз һәм клипларын куябыз. Bir sözüm var sina eytilesi, bir oyum var sina jitkiresi. Gaziz kışım senin bilen birge, şatlık var bölüşesi. Bulagim var sina birilesi, görüşesi.
ide görüşäsen Gaziz kışım senin bilen birge Şatlık bar bölüşäsen Ötkendägi gümüş yılı ide Sileşäse ide sileşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse Ötkendägi gümüş yılı ide Sileşäse ide sileşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse Jırlarımdan sana jırlanası Bar hikayem sana silanası Yaratkanım sana bana sana Gışkım bar belgirtesi Oşum kaldı sana elgirtesi Kuruşası ide kuruşası Yaratkanım sana bari sana Gışkım bar belgirtesi Ötkendägi gümüş yılı ide Sileşäse ide sileşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse Ötkendägi gümüş yılı ide Sileşäse ide sileşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse Ötkendägi gümüş yılı ide Sileşäse ide sileşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse Ötkendägi gümüş yılı ide Sileşäse ide sileşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse İkimiz gene kalıp ikimiz Birleşäse ide sirleşäse Birleşäse ide sirleşäse Шулай итеп, сезнең белән сентябрь аена булган яңалыклар белән уртаклаштым. Җырчыларның алдагы планнарын да серләшеп алдык. Саубуллашыр мизгелләрдә җитте, дуслар. Музыкаль каймак хит парадының алып баручысы мин, Лилия Хайруллина булдым. Яхшы кәефләр телим сезгә. Елмаеп, көлеп яшәгез.